Үзәк мәчет каршындагы мәдрәсәнең бер бүлмәсендә беренче курс шәкертләре, әбиләр һәм апалар әнә шулай башлангыч сыйныфтагы сабыйлар сыман гарәп хәрефләреннән ижекләрдән сүзләр төзеп, изге Коръән укырга өйрәнсәләр, янәшәдәге бүлмәдә исә чыгарылыш курс шәкертләре имтихан тапшыралар. 3 ел җыйган урожайның җимешен бүген җыябыз, шул көнне килеп җитте. Имтихан алыр өчен мәртәбәле комиссиядә укытучылар гына түгел, өлкә мөфтияте вәкилләре һәм Биләр мәдрәсәсе мөгаллимәләре дә бар. Билетларда ислам дине нигезләре, изге Коръән һәм әхлак темасына кагылышлы сораулар язылган. Быел өстәмә сораулар да байтак. Горурланам, үземнең укучыларым белән бик яхшы җавап бирделәр. Өстәмә сорауларның нинди икәнен әйтимме? Болгар җиренә барып, Биләр җиренә барып, әйләнеп, мәчетне әйләнеп йөрсәң, корбан чалсаң, ул хаҗ гамәле үтәләме? Юк, үтәлми. Шундый четерекле сораулар бирделәр. Шәкертләрем югалып калмады. Ул миңа бик сөенечле булды. Укытучылар соңгы кабат имтихан тапшыру кагыйдәләрен җавап бирү тәртибе белән таныштыра. Шәкертләрнең байтагы инде зур тормыш юлы үтеп, гомер юлында байтак сынаулар узган булсалар да, йөзләрендә дулкынлану тоелып була. Иң беренче вакыт, икенчедән теләк булу кирәк. Өченчедән үзебезнең динне арттыруга зур өлешемне кертүне, зур уңышка ирешү дип аңладым. Кышкы буранга, язгы көзге яңгырларга да карамыйча, бу ханымнар 3 ел дәвамында һәр шимбә, якшәмбе көннәрендә шәһәребезнең үзәк мәчетенә килеп, традицион ислам дине нигезләрен өйрәнделәр. Без елдагы апрель айында имтихан биреп чыгадырык. Быел шундый шартлар булу сәбәпле имтиханнарны калдырып тордык август айына. 26 кеше без яхшы гына имтихан бирделәр. 14 елдан бирле эшләүче әлеге курслар Казанда һәм Ульяновск мөфтияте эшләгән программалар нигезендә алып барыла. Карантин булу сәбәпле быелгы уку елында кайбер үзгәрешләр дә булачак. Укырга килүчеләр күп, әмма ләкин менә шушы авырулар булу аркылы быел саннарын киметтек. Bir partага bir kişi, 15 кенә кеше алырбыз дип торабыз беренче курска. Асия ханым сүзләренә караганда, яңа уку елына да байтак кеше язылган инде. Шунысы игътибарга лаек. Араларында ир егетләр дә бар. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.